Hayırlı irçe dostlar. Eyde gittik proyekti bugün Orşada. Biz sizge bir köp şep urunlar hazırladık. Eyde birinci nokta sport turizmi mektebi. На старт, внимание, марш! Они предпочитали туризм туда гвардии, вам я не хочу как макака по веревку лазить иду. Аннан соң меня туризм лагеріне жіберді. Шунан соң мені бик ошады, һәм мен жүре башладым. Туризм белән яратып шөгыльләндем инде. Менә иң беренче тренажер, мондый тренажер ясалды Орша педагогик клиятендә 97 елда. Әле ул чакта менә бу спорт төрен күз алдына да китерә алмыйлар иде. Күп кеше тем не менее шунда эшләнде ул. И менә шул чорда анда эшләгәндә 5-6 ел бездән башка спорт залда беркем дә шөгыльләнмидер. И менә шул чакта мин 9 спорт мастер әзерләдем. Татарстанда 100% спорт мастерлары менә минем укучылар. Менә шушы төр буенча. Менә бу ел гына, узган ел Чаллыда бер кызны тоже әзерләделәр. Спорт мастеры булды Казанда, вернее Чаллыда. 9-ы менә минем укучы. Менә ул бик күп талчок бирде, бик зур талчок бирде развитие туризмы. Чөнки менә хәзер кескене. Яра, менә яңгыр яуды ди, пишрак, урамда шөгыльләнеп булмый. Туризм бит урамда шөгыльләнә торган нәрсә. Или утралар бал бәйләп, или теория изучать, а без практически занимались. И без алга киттек. Не только Татарстанда, Россия күләмендә безнең үсеш булды. Потому что без спортзалда шөгыльләнәдек. Башка командалар кемнең мондый тренажер юк. Алар инде шул класста утырып, баллар бәйләп, Вот искә менгәч тә кызыл киңгә Ayakını düşürseniz de bu. Dostlar, Tatar dünyasında Orşa şittiklerin, Orşa tübeteylerin bilmegen kişi yoktur. Emine onların nişik yasalığın bilesiz miken? Min de bilmeyim. Hazır barımızda bileşek. Gittik mi? Qarıyız. Orşa şittiğe şunluk bilen damlıkla bulup kaldı indi. Germaniyada altın medalga layık bulgan. Niyansın bilmegeniyim hele. Nindi medal? Altın. Yok, nindik konkursta mı beygide mi? Biz tıpkıda buldum iken indi biz bunlar vakitte, kişilik vakitte indi minanı ılılardan, ülkenlerden işitip bilen.
Бізге мәктепте оқығанда әйтәләр еш, что аның менә шитекләрен Индира Ганди даже кигән дип. Бізге нидә историяда шулай әйттеләр. Орча шитләр. Оякны киерләтми инде ул. Озакка хезмәт итә сиңа. Аякларны сызлатмый файдалы да инде. Бүтән технологиялар белән эшләнгәч, теге хәзер бит инде аяк киеме аның хәтле технология белән эшләнгән. Плоскостопиялар ниләр чыгармый диләр инде. Элекеге әбиләр шуны киеп җиргәч, Аякка бик уңай инде ул. Менә бу нәрсә, сез моны ягыштырасызмы? Бу нәрсә Бу менә ягыштырып дип. Монда нәрсә килеп чыгачак менә бу әйберне нәрсә килеп чыга. Мен сезгә күрсәтәм. Шулай күн бер-берсенә тоташ. 1, 2, 3. Монда 4 күренә ул, аста 3 төшә. Шул бер төсле. Нәрсә чыкканын күрсәтегез тигәнме? Генезитинде. Шул генезит дип аталган нәрсә. Бу түбәтейләргә килгәндә бу түбәтей ничек эшләнә? бу түбәтәйне башта сырабыз инде бархытка. Бархытның төрле төсләре була инде, менә яшел, кара, зәңгәр. Ул булай тегү дигән ул. Ие. Менә эченә шундый ватин тыгабыз да. И сырып чыгарыз. Бу уже готовый сырылган түбәтәйнең основасы. Аның түгәрәге дә бар инде. Шуннан соң аңа менә булай итеп төрле узорлар уйлап чыгарабыз инде. Шул узорны куеп, зубной паста белән, щетка белән төшерәбез. Ул менә бу тишекләреннән зубной паста чыгып китә. Монда матур итеп оппак булып ката. Моның өстенә зубной паста салып. Менә зубной щетканың теге щетиналары менә монда тишегенә кереп төшеп китте. Шул зубной паста менә моңа утыра. Менә монда аның кичкене әзгенә күрәсезме узорын? Менә калган узорлар. Менә зубной паста. Шуннан соң инде бау белән без аны шигәбез. Башта бау белән менә шулай итеп шигеп чыгабыз. Аннары соң инде төрле канителләр менә тәлинкә дип аталган тәлинкәләр куеп, шулай итеп шигеп чыгабыз инде. Шуннан соң моны тегеп бетергәч, менә моның озынын да шулай шигәбез бит инде. Менә озыны, моны тоташтырабыз. Башта бу ягын тоташтырабыз. Аннары соң эчен тоташтырып чыгабыз. Тоташтырып бетергәч, ул булып чыган менә монда түбәтәй. Монда пастада калган әзер. Тоташтырып бетергәч, менә шундый түбәтәй килеп чыга. Шуннан соң шуны желатинны кайнатабыз да инде стаканнарга салып водяной баняда. Опять-таки мойлап чыгарабыз да моны бөтенсендә. Жылы килеш, аны менә бу калып дип атала. Калыпка бик әйбәтләп утыртып куябыз ие. Тартырып, бөтен җире утырырга тиеш. Шундый каты була. Дуслар, без хәзер Дон аллеясы буйлап барабыз. Һәм Бөек Ватан сугышында вафат булганнар хөрмәтенә куелган махсус корылма янына атлыйбыз. Ул инде биек, һәм инде мөмкин булса, без анда менеп тә караячакбыз. Әмма ул монда түгел, әнә тегендә. Чөнки монда кояш төшә һәм без башка җирдә төшерү мөмкинлеге булмады. Юк, монда ничә метр икәнен язылмаган. Иң мөһиме ул ачык. Дуслар, без яңа гына Орча шәһәрен иң бөек ноктадан карадык. Һәм хәзер без тагын бер иң мөһим урыннардан берсе булган Әлифба музеена китәбез. Бу Әлифба музее Татарстанда бердән-бер һәм аны күрергә дип
Türlü pişmaklardan kiyeler. Bizden de barmışa kalalmayız elbette. Dostlar, sizden koysanız Zengər Tışla Əlifba kitabını hatırlayın. Мен бик яхшы беләм, чөнки мин беренче сыйныфтан нәкъ менә шул китаптан укыдым. Аның тышлыгында кыз сүрәте портфель күтәргән һәм яныннан эт йөгерә. Ул гомергә минем күңелемдә калды. Һәм бүген мин ул сүрәтне менә шушында итеп күрдем. Карагыз әле, бу сын кайда урнашкан дип уйлыйсыз? Ул Арча педагогия көллияте бинасында урнашкан Əlifba музейныкы. Без хәзер шунда юл тотабыз, дуслар. Sizga yakmadik anish deymi? Siz yashashga. Siz mendan yashak. Mana biz mana mengalatdan birinchi klassda shu shumaymiz. Manchib yozamiz. Mana ularni o'z qo'llari bilan shulay kirib ayirib bitlarda yozalar alifbani boshlar. Alifbani shulay yozalar ayirib bitlarda. Ondan sonra pişirdiler, kaçtırıp ayırıp bitlerden pişirdiler. Şuşlaytırıp papka bilen konkurslu komissiya kızı aytdilar. Şuşlaytırıp işlerden. Kitap şargan şu vakit. Alifbani şargan vakit. Mana şu işler. Her bir harfga bit yasab. Şuşlaytırıp işlerden. Onlar bizden. Bularni o'sha ish papka bizda saqlanib. O'zlariga bu podlennik. O'zlariga o'z qo'llari bilan. Şu an ko'raman podlenniklarda ko'p. Ondan sonra hukuk ayıbırlığında kopiye. İşte ol, mana har bir bitta alif barmi iste. Mana har bir bitta istaman. Моңа кадәр минем бер мәртәбә дә Арчада булганым юк иде. Һәм мин анда тулы бер көн уздырдым. Хәзерге вакытта минем каршыда татар эстрадасының танылган җырчысы, Арчада туып үскән Илназ Гарипов. Илназ, әйтәле, син Арчада озак яшәдеңме һәм синең иң истәлекле моментлар? Бик зур рәхмәт, мине танылган дип әйткән өчен, шәхсән үзем алай уйламасам да, Арчада мин булдым 5 ел. 5 ел без Арча педагогия көллиятын тәмамладык. Анда яшәдек. Менә Арчада укуым белән, Арчада 5 ел торуым белән мин бик нык горурланам. Исә калган әйберләрдән инде ул Арча халык егетләр вокаль ансамбле. Инде Арча педагогия көллияте үзе һәм инде беренче җырларында мин Арчада укыганда иҗат итә башладым. Мәскәү телевидениесе журналисты бер мәртәбә Арчаны кечкенә Швейцария дип атаган иде. Ни өчен? Belki onun ortasında saat turangıdır. Yakın kilesin tağında biraz kalsa. Bu Arşa bile beyli üzeri bile. Arşanın üzeri bile beyli bulgaç demek. Üzeri bile belki to üstünde turangıdır. Dürüst cevap. Dürüst ettin sen tege şu tura turgan saat. Һәм Арчада бик күп кызыл кирпичтән биналар ул шуның белән аерылып тора. Һәм шуңа күрә ул аны чагыштырып Европа шәһәрчегенә ошаган дип. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт бу информацияны. Һәм икенче сорау. Казаннан Арчага автобуста кайту ничә сум? Автобус һәм такси. Хәзерме? Әйе. 200 сум. Шәхси автобусларда. Әгәр автобус студентларга отырып кайтсаң, ялгышмасам, ул 150. Әлбәттә. Чөнки ул бәя ничектер инде доллар арта, дөньялар үзгәрә, тегесе үзгәрә булсын. Ләкин Арча белән Казан арасындагы бәя ул бер кашан да үзгәрмәячәк. Арча районында туган билгеле шәхесләр. Бик күп алар. Мөхәммәд Мәгдиев, Габдулла Тукай, Рима Ибрагимова, ул Арча районына якын инде. Марат Ахмәтов, Камил Исхаков. Аларны санап китсәң,
бик күп. Рөстәм Нургалиевич та бит инде Арчада эшләп киткән инде. Юк дип әйтә алмыйсыз белән программа шартларында. Тагын менә син әйтә башладың, Арча үзәгендә корылма. Әйе. Ул нәрсә хөрмәтенә куелган һәм ничә метр? Аның биеклеге 27 метр. Син аңладың булай бу сорауга җавапны мин дә белмим. 27 билмәгән күп икән. Дуслар, яңа гына Әлифба музееннән чыктык та, хәзер Боз сарайына Арчаның танылган хоккейчылары янына килдек. Казанга Арча бик якын булгач, үзебез өчен барысына да җитешербез дип бик күп нокталар билгеләп куйган идек, тик барысына да җитешеп булмый. Чөнки килгән җирдән тиз генә чыгып китә алмыйбыз. Рәхим итәбез. Здесь тренируются дети 2008 года, команда «Драконы». Как бы они выступают на первенстве Татарии, играют также на золотую шайбу. Хотелось бы выступать, может, еще где-то на большом уровне, но в связи с финансовым положением больно не получается, что куда-то ездить на Россию. А сколько ребят в команде? В команде, ну сейчас у меня детей тут 17 человек, из них плюс 2 вратаря. Вот. А какие у него достижения есть? Достижения, ну в том году они заняли бронзу, 3-е место по первенству Татарии. Да, дважды уже. В этом году опять участвуем также на соревнованиях на первенстве РТ. И я думаю, что тоже будем в числе призеров, будем стараться лучше показать игру хорошую. Ирак түгел, Сочиға барып кайттык, анда 11-нче урын алдык 64 команда арасыннан. Безнең команда бик әйбәт, бик тырыш безнең команда. Беренче тапкыр бардыгыз шулай Сочига Иракка. Әйе. Татарстанда нинди менә монда койларда кемнәр белән ярышасыз? Татарстанда без бик күп бөтен Татарстанда команда белән ярышабыз. Без кайбер уеннарда җиңү яулыйбыз. Кайбер вакытта ялгышма җиңләбез. Но без күбрәк җиңәбез. Теге елдан ничә урын алдыгыз менә Татарстан? Без теге елны 3-нче урын алдык. Без бик тырышып 3-нче урын алдык. Молодцы. Siz получается анда шул Акбарсның командаларына уйныйсыз? Әйе. Анда Казандагы кече командалар тоже. Акбарслар иде. Акбарслар такая Динамо наш соперник. Динамо күчерәк. Әйе. Акбарслар без җиңәбез, а Динамоны безнең соперник. Кайбер вакытта без аларны җиңәбез, кайбер вакытталар безне. Команда белән бөтенебез НХЛ лигасына эләгәсе килә. Команда беренче урында каласы килә. А кайсы командада уйныйсыз? Капиталс командасы. Капиталс бу нинди команда? Вашингтон. Америка тез килә. Бүтәнегезнең дә. Менә иптәшләр. Киләчәктә безнең чемпионнар Америкага китеп, Татарстан данын яклаячаклар. Татарчага да өйрәтеп кайтышты. Кара. Класс. Шуруп. Нәк Казан артында бардыр бер авыл Кырлай диләр. Әйе, дуслар, мөгъҗиза. Мин инде Кырлайда басып торам. Дөресен генә әйткәндә, бер авыл дип әйтү хәзер Кырлайга туры килми. Чөнки ул Татарстанның иң танылган, иң күренекле авылы. Чөнки барлык чит ил туристларында, үзебезнең туристларында барысында иң беренче булып нәкъ менә шушы авылга, Бөек Тукайыбыз яшәгән авылга алып киләләр. Без дә сезгә бүген 6 яшеннән алып 9 яшенә кадәр Тукай яшәгән Сәгъди карт йортын күрсәтәчәкбез. Менә ул шушында. Сәгъди карт түгел инде, Сәгъди Салихов йорты. Матур итеп әйтергә кирәк. Монда мин киреп китсәм ярыймы соң инде хәзер? Монда киреп китсәм ярыймы сездән башка гына? Ага, киреп китәм алайса. Ух ты. Ишенә әнә шул түргә керәсез инде. Ага. Бу нәкъ шул вакытта булганчамы? Әллә үзгәртелгән микән? Монда җылы да булса.
халыкның кырлайына нәкъ менә Габдулла Тукай белән тәңгәлләштерүе гадәти хәл. Әмма шул ук вакытта халык Габдулла Тукайның туган авылы нәкъ менә кырлай дип уйлый. Бу дөрес түгел әлбәттә. Габдулла Тукайның туган авылы Кушлавыч. Һәм без бу авылны берничек тә игътибардан читтә калдыра алмадык. Шулай итеп, хәзерге минутларда мин Кушлавыч авылында, Кушлавыч урамында басып торам. Һәм хәзер без сезнең белән Габдулла Тукай музее белән танышачакбыз. Әйдәгез, киттек, дуслар. Әлеге залда Габдулла Тукайның әнисеннән калган менә шушы 3 тәлинкә һәм 1 чәйнек сакланган. Бу инде аңлавымча шул чордан калган бердән-бер экспонатлар сакланып. Халкын һәм үзен хөрмәт иткән һәрбер татар Кушлавычны читләтеп узарга тиеш түгел. Чөнки ул бөек Тукайыбызның кендек каны тамган авыл дип әйткән Туфан абый Миңнуллин. Шуңа күрә без дә үзебезнең тапшыруны нәкъ менә биредә тәмамлыйбыз. Килегез, күрегез, карагыз, дуслар. Әгәр дә фикерләрегез бар икән, комментарийларда язып калдырыгыз, лайклар куегыз. Сау булыгыз, дуслар. Пока-пока. Булды бит.